Первый канал. Başladık. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Исәнмесез кадерле авылдашлар һәм башкалар һәм кемнәр мине белә. Бүгенге көндә менә бүгенге эфирда 7 канал тагын сезне сәламәтләй инде. Менә бүгенге темабызның иң беренче погоданы әйтеп китәйек. Үзегез күрәсез, погода аяз, әйбәт. Минем үземнең спутник вариантында иртәгә погоданы әйбәт инде. Яңгыр явырга может кына тей. Может явырга тей инде, шулай, исәнмесез. Менә мәктәптә темасын әзерләп китәйм әле. Менә безнең мәктәп хәзер хәтсез генә төзелгән инде. Менә йимерле башлаган. Әнә үзегез күрәсез инде әнә. Әнә кайбер җирләреннән шунда сыгып, әле бүген кичкә якка кешеләр юк әле. Кеше йөрсә, селкенә тәрәзәләре. Менә шулай инде. Әллә нәрсә түгел инде мәктәбебез, конечно. Кеше мәктәпләреннән дә калышмай бик. Тышы ялтырак, эсе калтырак. Шулай инде, менә безнең урлашу тоже шундый бик һаман продолжается инде в том же духе, хотя и склад колхоз беткән менә. Ике тракторы бар инде, икесе дә шунда көскә йөриләр инде. Кичәгә әйтеп киткәннәр ул теманы инде менә. Менә склад менә ерак түгел, менә үзегез күрәсез инде. Менә тоже шулай ярылып беткән инде, ярланган инде сәпсим, вообще беткән. Исәпсез. Менә склад урлашу. Урлашу һаман продолжается. Әйттем инде. Урлар шайтан. Вообще анда шайтаннар йөрий, бля. Еще минем күрше малай шайтан да бар әле. Күршедә тегендә аскы якта да тамыр шайтан бар икән әле, оныткан ансын. Әнә бүгенге көндә сыкмаган инде ул шайтан покага, минем иптәш малай. Менә клуб турында әзрәк сөйләп китәйек. Клубыбыз тоже шундый инде. Шайтанны ясый. Кызгына ясы кебек, каргаялары кебек инде шунда. Шунда сукатуя инде, одним словом. Менә конечно, мәсҗидебез бар, вот ансын әйтмим инде. Аллага шөкер. Менә тагын нәрсәләр сөйләйм инде. Погоданы әйттем инде. Менә күпләмәй, күп үтмәй әле Сабантуй үтте, яхшы әйбәт булды. Сабантуй бик әйбәт булды. Сәпсим әйбәт булды. Эй малай. Әйтер сүз дә юк. Өскә кайтып иттем әйтәм. Пауза.